Мәскәү экспертлары Татарстанда татар тұқымды атларны үршету тәҗрибәсен югары бәяләде. Олар Лениногорский, Әлки, Теләш районнарындагы ат фермаларында булды. Әлеге атлар җирле табигый шартларга яраклашкан, шыдам түземле тұқымнан санала. Лениногорский районыннан безнең репортаж. Вот этот как раз жеребец, на котором я на пробегах участвовал. На котором сказали ишак. Да, который так подумали, что он ишак, а на самом деле сердце и легкие, и душа у него большая. Тәбәнәк буйлы, жина гәүдәле бу атны беренче карашка чабыш аты дип әйтеп тә булмый. Чабышларда ул токымлы гарәп атларында артта калдыра. Тулпар татар токымлы ат. По пробегам у нас Карачаево-Черкесия, Кабардино-Балкария, они все самыми сильными считаются по пробегам. Ул кичле чабыш аты. 40 чакрымга узышуда алдан килә. Шыдамлы токым. Казанда 2 тапкыр, Самара өлкәсендә узган чабышларда да җиңеп чыкты. Лениногорский районындагы бу фермада токымлы атлар үрчетәләр. 2000 ел элек атларны авыр физик хезмәт, хәрби ихтыяҗлар өчен кулланганнар. Хәтта дошман армиясе солдатлары да аларның шыдамлыгына, көченә, тугрылык саклауларына сокланганнар. Узган гасыр башында бу атлар үзләренең популярлыгын югалтты. Самат әтисе белән бергә токымлы атлар үрчетүгә кереште. Лошадей мы искали по деревням, по татарским деревням, по селам ездили. Башта атларны авыллар буенча эзләп йөрдек. Икешәр алып кайттык. Арада төрле токымлылар бар иде. Татар токымлы атларны аерым асрыйбыз, аерым көтүлектә көтәбез. Татар атлары тәүлеккә 200 чакрымга кадәр ара узала. Үзлексез 8 сәгать буена хәрәкәт итәләр. Аларны нигездә табигый көтүлектә көтәләр. Быел кар күп, атларга азык табуы кыенрак. Көчле нык тояклар татар токымлы атларга тага каршы җиңелмәләргә булыша. Салкыннарга да бирешмиләр, бик шыдамнар. Шерсть у английской лошади в холод сантиметр, 1,5-2 сантиметра может быть. Инглиз токымлы атның йоны 2 сантиметрдан да ары үсми, буларның 5-6 сантиметрга кадәр үсә. Кышын алар җиңел кичерә, тирләренә кар үтми. Саматның 300-дән артык татар токымлы аты бар. Аларны сату өчен үрчетә. Сатып алучылар арасында Мәскәү эшмәкәрләре дә бар. Җитлеккән атларның бәясе 250 мең сумга җитә. Тойларны арзангарак саталар. Һәр атның үз кушаматы. Аларны атларның холкын үзенчәлекләре исәпкә алып кушалар. Кая бара, кричу. Понимает? Да. Алар күндәм сүзләрне яхшы аңлыйлар. Кая киттегез дип кычкырсам, кире борылалар, яки туктап калалар. Өй ягына барганда мин аларга киттек дип кычкырам һәм алар өйгә таба бара. Бу хуҗалык республикада татар атларын үрчетү буенча беренче үзәк булды. Әлеге токым рәсми рәвештә теркәлгән. Хәзер Нәбиуллиннар гаиләсе үз фермаларын туристик үзәк итүне һәм милли спорт төрләрен яңартуны күздә тота. Фанис Мөхәммәтов, Фируза Насирова, Ойрат Каемов, Татарстан яңалыклары, Лениногорский районы.